Ne kozan артында бардыр bir авыл. Кырылай диләр, җырлыганда көй өчен, тавыклары җырлай диләр. Гәрчә анда тумасам да, мин бераз торган идем. Җирен әзмәстырмалап, чәчкән идем, урган идем. Ул авылны һич онытмыйм. Һәр ягы урман иде. Ул болын, яшел үләннәр хәтфәгә тулган иде. Зурмы дисәм, зур түгел. Бу авыл бик кечкенә. Халкының эчкән суы бик кечкенә, инеш кенә. Бик хозур рәт-рәт тора, гаскәр кеби, чыршы, нарат, төпләрендә ятканым бар, хәл җыеп, күккә карап. Юкә, каеннар төбендә, кузгалаклар, гөмбәләр, бергә-берлә үсә аллы-гөлле, гөлләр, гөнҗәләр. О, кызыл, ол сап-сары, зәңгәр яшелдән чәчкәләр. Һәр тарафка тәмле исләр, чәчкәли бу чәчкәләр. Үпкәлиләр чәчкәләрне төрле, төсле күбәләк. Ләр килеп, киткән булып, тагын да шунда чүгәләп. Шук-шук итеп сары Ходайның кошлары. Китә җаннарны кисеп ярым садай кушлары. Монда бульварлар, клуб һәм танцевальня, цирк та шул. Монда оркестр, театрларда концерт та шул.